Hayırlı kech, hürmetli yaratkan tomoshabimiz. Selamlarimizni ık boylari xalq jir ham biyo ansamblidan qabul etib oldingiz. Ansambl 2012 yilni Zipa Basirova ismidagi rayon madaniyat yurti qarshida o'z vaqtida biyo ham jir san'ati to'garaklarida shug'ullangan yoshlardan to'plandi. Tatar xalqining jir biyo g'urur adablarini saqlab qoluv maqsadi bilan uyushgan ansambl repertuarida bugungi kunda Rossiyada yashovchi boshqa xalq ijodi da o'rin olgan. Respublika rayon ko'lam madaniy choralari bizaga regional savantoy konkurslarda maxsus qo'noq bo'larak shirin yasaylar. Do'st ham totuv kollektiv qiziqli ko'p turli ijodiy programma bilan tomoshachiga unutilmaslik yol kishi bo'lagida. Bugun siz menga o'zingiz da shahid bo'lursiz.
Биюченең итәге бии кыскара. Биючегә сез әйтмәгез, бии устара диләр безнең халык. Ансамблебезнең иярчене булган кечкенәләребез сәхнәдә, авылда, кунакта. Yeah.
киләчәгем, бәхетем синдә мөслим. Туган якны данлап сайрар бер моңлы кышың бит мин дип яза якташ шагыйрәбез Лилия Садриева. Нәкъ шундый моңлы сандугачыбыз, ансамблебезнең солисты Гүзәл Галиева сәхнәдә. Татар халык җыры Дим-дим.
Җырлы халык бездә, моңлы халык, тырыш та ул, уңган, көчле дә, икмәк тәмле, яшәү, тормыш ямьле, безнең якта, безнең Мөслимдә, дип җырлый ансамблебез солисты Илдар Сәгъдиев. Хәттәгә өненден киң игене кырлары иркәли күңелле тургайлары җырлары яшидер ул кырлар гелсезне сагынып үтәдер яз саен яшелчә ябынып Turgaylar ağına Gönlüm hamanda Şularını sağına Bilgiz edin Doğan yok birine Kim aziz, kim yakın Dik doğan jirgine Şimdi
Ямлы ық буена негіз салған. Ата-бабам безнең эшенгә. Бәхтебезне таптык шушы җирдә. Без бәхетле шушы Мөслимдә. Туган җирлегебезнең матурлыгын җырларына салып, сәхнәбез түрендә Ләйсән Муллагалиева, Урман буйлары. Ormanlar yer,
итәбез, кадерле тамашачыларыбыз. Җирлегебездә төрле милләт вәкилләре дус һәм тату гомер кичерә. Моңа дәлил сәхнәбез түрендә иң яхшы биючеләрбез Марий халыклары бию белән каршылык әле үзләрен. Ансамблебез солистлары төрле конкурс, фестивальләрдә катнашып, берсеннән-берсе матур нәтиҗәләр, уңышларга ирешәләр. Шуңа бер дәлил Әлфия Авзалова исемендәге халыкара җыр фестивале лауреаты, ансамблебез солисты Илфират Зәйниевны сәхнәгә дәшәбез. Исеңдәме, Иркәм? Исегедәме,
çek otlarda. Güller üsker dibine sine belen birge başladı kubbe yozalarına. Koşular yarın dağlar duaylarına buylar çeşikelerden ceydan nazları. Şeşikerlerden ceydan nazları. Yasalar yüzüne küzülüp kuşlar gider. Minutalarını boğup bimağa. Kuşlar bilen birge ömür uçup gider. Eller kuvvet şuna olana. Koşular bilen birge ömür uçup gider. Eller kuvvet şuna olana. Eller kuvvet şuna olana. Eller kuvvet şuna olana.
концертыбызны яшь егет һәм кыз арасындагы мәхәббәт тарихы белән дәвам итәбез. Зәңгәр күз.